Tövbәгә килмәгән якын туганнарыбыз һәм гаилә әгъзаларыбыз өчен дуга. Раббым Гайса, мин синең алда үтенеп дуга кылам. Ул бәндәләреңнең барсында ярлыка. Чөнки син Инҗилдә безнең күктәге атабыз түбән затларның берсенең дә һәлак булуын теләми дип бик ачык әйтәсең. Изге язма Маттай 18 бүлек 14 аят. Мин әле синең шәфкатьле тәхетең каршында торам һәм үземнең барлык тәүбәгә килмәгән якын туганнарым һәм гаилә әгъзаларым өчен гыйбадәт кылам. Раббы Аллаһым, мин шуны беләм, синең өчен бер көн 1000 җылга, 1000 җыл бер көнгә тиң. Син үз вәгъдәңне үтәүне озакка сузмыйсың. Чөнки син киресенчә, безгә сабырлык күрсәтеп, һәркемнең дә һәлак булуын теләмисең, ә бөтен кешенең дә тәүбәгә килүен көтәсең. Изге язма Петрга 2 хат 3 бүлек 9 аят. Раббы Аллаһым, шәфкатьле коткаручым, бу җиргә бирелгән көннәреңне синхар өчен тагы да озайт. Минем барлык туганнарым, нәсел варисларым һәм гаилә әгъзаларым тәүбәгә килсеннәр. Аларны ярлыкка, гөнаһлы юлларыннан арындыр. Шәфкатьле һәм изге Аллаһы икәнеңне күрсеннәр иде. Минем якыннарымның тормыш юлы изге булачак һәм алар сиңа эчкерсез табыначак дип раслыйм. Чөнки син Аллаһым дөньяны шул кадәр яраттың, хәтта улаңа иман итүчеләрнең берсе дә һәлак булмасын, ә мәңгелек тормышка ия булсын өчен син үзеңнең бердәнбер улыңны бирдең. Изге язма Яхья 3 бүлек 16 аят. Раббым Гайса, син миңа һәм якындарыма булган мәхәббәтеңне 2000 ел элек исбат иттең. Син Раббым безнең гөнаһларыбыз өчен үлдең. Шуны белә торып мин туганнарымның тәүбәгә килүләре өчен гыйбадәт кылам. Мин ышанам, син аларга да мәңгелек тормыш бирәчәксең дип. Күктәге атам, син үлгәннәрне терелтүче, аларга гомер тапшыручы, син гөнаһлыны үзеңә якынайтучы һәм кемгә телисең шуңа мәңгелек тормыш бирүче. Изге язма Яхья 5 бүлек 21 аят. Шундыктан үтенеп сорыйм, аларның һәркемен үз җаныңа якын ит, үлемгә алып баручы юлдан үз юлыңа барып җибәр. Раббым Гайса, миндә синең рухың яши. Мин гөнаһлы табигатым буенча түгел, ә рух буенча яшим. Әлеге көнне минем якыннарым отырмышында синең рухың юк. Раббым, әле алар синеке түгел. Аллам, синнән ярдәм сорыйм. Ярдәмеңнән ташлама, шәфкатьле бул һәм изге кулыңны алар өстеннән алма. Амин.